Меніңше Артис Билер форум гүрләп үтә, мұнда искиткіш күчле энергия. Башка форумларда һәм фестивальларда булган идем, ләкин сәләт ул бөтенләй башка. Монда айрым мәхит, моңлы, иҗади һәм кайнар смена. Где-то идет мастер-класс, где-то люди танцуют, где-то играют в футбол, вот велосипеды стоят. Не знаю, я люблю, когда такое. Сәләт, әлбәттә, бик күп талантлы кешеләр белән аралашырга, алар белән якыннан танышырга бик зур мөмкинчелек бирә. Ул һәр вакыт яңалык, һәр вакыт яшьлек һәм җәй. Бик хәзер инде ул түгәрәк булып калды, ләкин ул зурайда, чөнки кешеләр күбәя, ләкин ул гаиләлек, җылылык бер кайда китмәде. Бию, музыка, театр һәм һәрбер чатырда, һәрбер форумның мизгелендә монда 100% иҗат телендә сөйләшәләр барысы да. Менә шунысы шәп. Әгәр минем балачагымда мондый форумнар узса, Нью-Йоркта, Бродвейда рольләр уйнар идем инде.